Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler. Bugün söyleyeceğimiz sözümüz bolar. Allah Teala nasip etse, adillik turunda. Elbette adillik kirek, adillik bulurga kirek, adillik bilen yaşarga kirek. Bitinisinde biz bularның inde elhamdülillah işitkenimiz de var, bilebіз de. Lakin kızганыча karşı tırmışta şuşының bilen uçraşkaç niktir kullanıp bitmeybiz. Ешқына. Һәм ешқына шулай килеп чыга, әгәр дә үзебезгә гаделлек кирәк булса, без аны таләп итәбез. Ләкин бездән гаделлек кирәк булса, без әйтәбез, гадел булып бетеп булмый бит инде. Башкача булмый бит инде. Шулай бит инде, дөнья бит инде бу. Һәм башкасы дигән шундый акланулар табабыз, мөхтәрәм кардәшләр. Әлбәттә, гаделлек ул бик зур сүз. Гаделлек ул тигезлек дигән сүз. Һәм гаделлекнең нәрсә икәнен без үзебез, мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда белеп бетерә алмыйбыз. Аңлап бетерә алмыйбыз гаделлекнең нәрсә икәнен. Чөнки әгәр дә Аллаһның дине булмаса, Аллаһ Тәгаләнең кануннары булмаса, ул гаделлекнең төшенчәсенә без төшенә алмаячакбыз. Безнең өчен гаделлек ул нәрсә гаделлек? Үзебезнең фикеребез белән уйласак, мәсәлән, гаделлек ул эшләгән кеше бай булыр, эшләмәгән кеше байырга тиеш түгел, шулай бит. Я булмаса, гаделлек дигән төшенчә дөньяга килгән, мәсәлән, балалар туалар. Гаделлек буенча сау-сәламәт балаларны калдырырга, авыру балаларны үтерергә кирәк булыр иде. Без шулай дип уйлар идек аны. Бу гадел дип уйлар идек без аны. Шулай бит. Үзебезнең акыл фикеребез белән уйласак, без ул гаделлеккә барыбер ирешә алмыйдык, аның төшенчәсенә соң ахырга кадәр. Менә шуңа күрә дә гаделлек өчен безгә кирәк Аллаһ Тәгалә һәм безгә кирәк Аллаһ Тәгаләнең кануннары. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә ышану булмаса һәм Аллаһ Тәгаләнең кануннары булмаса, гаделлеккә беркайчан да берничек тә ирешеп булмый, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм без золымны кай вакытта гаделлек дип кабул итә башлаячакбыз. Начар әйберләрне без гаделлек дип, шулай булырга тиеш дип, шулай нормаль күренеш дип кабул итә башлаячакбыз. Мөхтәрәм кардәшләр, гадел булырга җиңел түгел. Шулай бит, кешеләр белән, үзең белән гадел булырга җиңел түгел. Чөнки кай вакытта гаделлек үзеңнең мәнфәгатеңне читкә куюны таләп итә. Мәсәлән, сиңа кагыла торган берәр нәрсә бар. Кай вакытта син үзеңнең гаепле икәнеңне беләсең һәм гаделлек буенча сиңа берәр нинди җәза кагылырга тиеш. Яки сиңа берәр нәрсә эләкмәскә тиеш гаделлек буенча. Һәм инде шул вакытта гадел булып бетергә, мөхтәрәм кардәшләр, авыр була. Менә шуның өчен дә гаделлек, мөхтәрәм кардәшләр, аның чын кыйммәте күренә ахирәттә. Ахирәттә күренә аның кыйммәте. Аллаһ Тәгалә гадел кешеләргә шулай бит үзе бирә дәрәҗәсен. Кай вакытта гаделлек, мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда сиңа зыян белән дә килеп чыгарга мөмкин. Мәсәлән, гадел булырга телисең, шулай бит. Кешеләрнең араларын тигезләргә телисең. Кемгәдер килеп шулай эшләргә кирәк дип тә өйрәтеп йөрисең. Сүзеңгә начар булырга мөмкин. Менә шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Иннал муқситуна индаллаһи ала манабира мин нур, аллазина яъдилуна фи хукмихим ва ахлихим ва ма вуллу." Муқситун, ал-қист, ул шулай ук гаделлекнең бер сүзе. Ягъни, гадел булган кешеләр Аллаһ Тәгалә каршында нурдан ясалган минбәрләр өстендә булырлар ди. Ягъни бу кешеләр дәрәҗәдә булырлар, гадел кешеләр. Бу нинди гадел кешеләр? Алар үзләренең хөкемнәрендә, гаиләләрендә һәм кул астында булган кешеләргә карата гадел булырлар ди. Үзләренең хөкемнәрендә гадел булырлар. Ягъни, әгәр дә аларга килеп берәр нәрсә әйтсәләр, мәсәлән, ике кеше килә, аның дусты, моңа таныш булмаган кеше, һәм аңа хөкем итәргә кирәк. Берәр ини фикер кабул итәргә кирәк. Дусны яклыйсы килә бит инде, шулай бит. Дустыңның мәнфәгатен кайгыртасы килә, ул бит синең якын кешең.
Ул шуңа күрә бәлки син яныңа килгәндер дә инде. Минем яклы булыр әле бу дип. Кай вакытта әлеге дә баягы мөмкин шундый очракта буларга хатының мәсәлән һәм күрше хатыны кычкырышканнар. Сиңа аларны дуслаштырырга кирәк. Шулай бит. Син үз хатының яклыйсыңмы килә бит инде. Аны якламасаң всё анда. Бетте. Шулай Третья мировая була иде. Әмма гаделлек таләп итә хаклы кешене якларга. Ягъни хөкем иткән вакытта син карамыйсың, туганмы ул, туган түгелме ул, якынмы, якын түгелме. Хәтта карамыйсың, мөхтәрәм кардәшләр, мөселманмы, мөселман түгелме икәнен дә. Амр ибн ал-Гас радиллаһу анһу шулай бер вакыт Египетта булганда, буланда губернатор булып тора, рәнҗитә мөселман булмаган бер кешене. Һәм рәнҗитә ул аңа суга. Ул аңа суга. Теге кеше бара да Омар радиллаһу анһуга килеп зарлана. Вот ул миңа сукты ди. Омар радиллаһу анһу килә дә син ник суктың ди. Ул бит мөселман түгел ул ди. Ул бит шулай бит аңа суксаң нәрсә була инде, аңа дигән шикелләрәк инде. Омар радиллаһу анһу теге кешегә әйтә, үзеңнең үчеңне ал аннан ди. Үзеңнең үчеңне ал аннан ди. Кем генә булуга карамастан, шулай бит, мөселманмы ул, мөселман түгелме ул, әмма синең хөкемеңдә булырга тиеш гаделлек. Бездә дә шулай бит. Мөселман кешесе бар, мөселман булмаган кеше бар. Берәр мөселман булмаган кешесе зарлана башласа, шулай бит, кай вакытта бездән тыңлыйсы да килми. Ул мөселман түгел дип кенә җибәрәс. Кай вакытта шуның белән теге спекулируй итәләр мөселманнар да. Менә мин мөселман, ә мине мөселман булмаган кеше алдады. Әйдәгез җегетләр, разберемся там. Тunda-сюда. Ә син үзең хаклы түгел. Менә шуңа күрә хөкем иткән вакытта иң беренче шулай бит объектив булып хөкемең дөрес булырга тиеш. Үз гаиләңдә гадел булырга кирәк ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Гаиләдә дә гаделлек булырга тиеш. Кай вакытта хатының белән сөйләшкәндә хатын да хаклы булырга мөмкин. Шулай бит, син дә аны таный белергә тиеш. Гаделлекне танучы булсаң син шулай бит, аны да син таный белергә тиеш. Ул да хаклы булырга мөмкин, балалар да хаклы булырга мөмкин. Аны таный белергә кирәк. Әгәр дә шушы таный белү булмаса синдә, үз араңда гаделлек юк. Балаларың арасында гадел була белергә кирәк. Кызлар, малайлар арасында, ике малай арасында гадел була белергә кирәк. Икесенә дә тигез карарга кирәк. Шулай бит. Берсенә акчаны күбрәк биреп, берсенә азрак биреп, берсенә игътибар күбрәк булып, берсенә азрак булса, ул дошманлык уятачак. Шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, үз гаиләсендә дә гадел булган кеше шул гадел ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм өченчесе ди, аның кул астында булган кешеләргә карата гаделлек. Ягъни берәр эш бара ди, син җитәкче. Я булмаса, һәрберебез дә безнең кул астында нинди кешеләр бар. Менә буларга карата да гадел булырга кирәк. Эшли алмаган эшне кушмаска кирәк. Әгәр дә инде эшләгәннәр икән, хезмәт хакын түләргә кирәк. Сузып йөрмәскә шулай бит. Бездә күпме шундый очраклар бар. Еллар буе түләнмәгән очраклар бар. Кешеләр эшлиләр мәсәлән, берәр объектта эшләп китәләр, акчасын алып бетерә алмыйлар. 1 айдан, 2 айдан, 3 айдан, 5 айдан аннан соң киләләр. Менә монда алынмаган акча, монда алынмаган акча. Бу бит мөхтәрәм кардәшләр, гаделсезлек. Син шул акчаны шул вакыт буена алып, үзеңдә файдалангансың, куллангансың дигән сүз. Син аңа хәзер тагын да күбрәк итеп түләргә тиеш шул акча файдаланган өчен. Мондай нәрсә юк. Шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, гаделлек тә булмаска мөмкин бу очракта. Шуның өчен дә бу өлкәдә дә гадел булган кешеләр ди. Аллаһ Тәгалә Дауд галәйһиссәламга әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. Allah Teala ey Davud di. Biz seni yer yüzündə Allah'ın elçisi etib yasadıq di. Allah'ın elçisi halif etib biz seni yasadıq şuşu yer yüzündə di. Yani sen hazır Allah ismindən idarə edəsin di. Davud aleyhisselamga aytdi. Kişiler arasında haklılık bilen idare etti, hüküm etti.
һәм үзеңнең теләкләреңгә, нәфесеңгә иярмә. Аллаһы Тәгалә сине адаштырыр алай булса ди. Берәр нинди карар кабул иткәндә, мөхтәрәм кардәшләр, һәр вакыт гаделлек турында онытмаска кирәк. Үзеңнең нәфесеңгә, теләкләреңгә, хисләреңгә иярергә ярамый. Мин болай телим дип шулай бит, болай кирәк дип, гаделлек белән карарларны кабул итәргә кирәк һәм хөкем итәргә кирәк. Чөнки кулында көч булса кешенең, гадәттә шулай бит, аның үз теләге буенча эшләргә ярата ул. Менә мин болай телим ди, бетте китте. Менә миңа болай ошый ди. Монда ошый дип түгел шулай бит, монда объектив рәвештә гаделлекне карап, һәм дә ки мәнфәгатьне, файданы карап, шулай итеп хөкем итәргә кирәк. Шул вакытта адашмассың ди. Шул вакытта адашмассың ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ниндидер канун эшләгән вакытта, канун истен чыккан вакытта, бу кешедә, бу халыкта адашмый. Әгәр кеше фикере истен чыга башласа, ул вакытта адаша. Бер көнне аны ул үзе белә инде кем турында сүз әйткәнне, юлда барган вакытта бер абзыйдан сорадык шулай. Болай ярыймы дип сорадык. Болай ярыймы дип сорадык. Менә тәртип буенча болай ярыймы дип сорадык. Можно ли это делать по правилам дип. Ул әйтә, по правилам нет ди. А так можно, чё нет ди. Бу сүздә шуның кадәр философия, моны аңласагыз, мөхтәрәм кардәшләр. Безнең бөтен Россия шулай яши. Шулай. Бөтен Россия шулай яши. По правилам ярамый. А так можно. А чё нет? Шулай бит инде. Бөтен җирдә шулай. Утны булай кертергә ярыймы? Юк, ярамый. Булай гына эшләргә кирәк. Акча бирәсең дә, а чё нет? Можно, булай да ярый, булай да ярый, моннан да ярый. Газ турбасы булай барырга тиешме? Только булай гына барырга тиеш. Акча бирсәң, булай да китә, булай да төшергә мөмкин. Монда уже тәртип, кагыйдәләр үзгәрә. Шулай. Шуңа күрә дә Аллаһы Тәгаләнең кануны яки куйган бер канун эшләгән дәврдә тәртип булачак. Әгәр дә инде юк икән, кешеләр адашачак. Ул бит бөтен нәрсәдә шулай ул. Теге бер кичкенә генә әйбердә генә түгел. Икенче бер аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна Аллаһа я'муруkum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl. Аллаһы Тәгалә сезгә ди, һәр бер нәрсәне дә үзенең таләп итә ди. Әгәр дә кешеләр арасында хөкем итсәгез, гаделлек белән хөкем итегез ди. Мөхтәрәм кардәшләр, һәр бер кешенең дә үзенең хакы бар. Ул хакка керергә беркемнең дә хакы юк. Аллаһ Тәгалә куйган хак ул. Шулай. Әйтик, мәсәлән, әлеге дә баягы кичкенәдән зурга кадәр хаклар. Мәсәлән, кешенең акчасы, бу аның хакы, син аңа бирергә тиеш. Шул ук эшләгән ди, мәсәлән. Хәтта гаиләдә дә син кеше хатыны янына барып, аның белән сөйләшергә яки аның кулын тотарга хакың юк, чөнки ул теге кешенең хатыны. Ул әманәт. Теге кешенең әманәте. Син аңа керергә хакың юк. Әгәр дә бер ир кеше килде дә икән, чит кешенең хатыны белән танышты, сөйләште, шулай бит инде. Анда кәеф сафа кырып утыра икән. Бу гынах кына түгел, бу гаделсезлек. Ул кешенең хакына кергән дигән сүз. Чөнки бу хатынга хакы бар бары тик кешенең генә, иренең генә. Синең хакың юк аңа. Менә моның кебек мисаллар, мөхтәрәм кардәшләр, һәр бер җирдә әманәт ул бөтен нәрсәгә кагыла. Һәр бер нәрсәнең шулай бит үзенең хакы бар һәм шушы хакны, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә иясенә кайтарырга кирәк. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, хөкем иткән очракта да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Хөкем итүче, ягъни без аны судья дип әйтәбез, шулай бит, өч төрле була ди. Беренчесе ди, хаклыкны белә ди, һәм шул хаклык белән хөкем итә ди. Бу кеше җәннәт. Икенче төрле кеше ди, хаклыкны белә, ләкин аның белән хөкем итми. Ул кеше тәмухта ди. Өченче төрле кеше хаклыкны белми һәм шуның белән хөкем итә. Дурак шулай бит, надан. Бу кеше дә
bitta muhta bo'ladi. Mana muhtaram qardoshlar, bu sudyaga gina qag'ilmay. O'z ishingni bilmaycha ishlasang, bu shunga da qag'ila. O'z ishingni bilmaycha ishlasang, bu shunga da qag'ila. Shulay bit. Bilmaysang ani, lekin shuning bilan hukm etasan. Bizda bitqa ko'p shuning qadar spetsialistlar shulay. Aqcha ketiradigan ish bilan shug'ullana boshlaydilar. O'zlari bilmaylar ul ishni. Tizilish bilan shug'ullana boshlaydi kishi. Bir narsa anglamay tizilishda. Bir narsa anglamay. Ishlab bidirlar, tubasaga boshlaydi. Iyi jilo tutmay. Batareya shartlay. Ikki turbani birga jalg'arga yaramagan ekan. Baqsang, mansarda dars ishlamagan ekan. Ventilyatsiya yo'q ekan, ham boshqasi. Narsaga olmay shug'ullana? Aqcha ketira. Shulay bit, aqcha ketira. Bu haqliqni bilmaydi, onun bilan ishlamaydi. Bu nodon bu. Qay birisi haqliqni bilib tura, lekin nacharlik bilan hukm etadi, nacharlik bilan ishlaydi. Mana shunga ko'ra da bu sudyaga gina qag'ilmay, biz sudya tugul deb aytirga kerakmi bu uchraqda? Bu har bir kishiga da qag'ila. Har bir kishi da o'z ishida sudya, muhtaram qardoshlar. Har bir kishi. Shunga ko'ra da bilib hukm etib turunda bunda so'z bor. Ha muhtaram qardoshlar, agarda kishi masalan tirasha ekan bilirga, iranirga, ham iranib de, bilib de xato anlat olmay. İranmicha, tirishmicha xato yasasa u vaqtda gunohlar albatta. Ammo iranib, tirishib, adillikga erishirga tirishib, ishlasa ham erishsa, u kishiga 2 savob bo'ladi. U kishiga 2 savob bo'ladi. Mana shuning uchun da bu dunyoda muhtaram qardoshlar biz o'zimizdan zo'r tirishlik qo'yirga tegishmiz. Adillik uchun, tegizlik uchun. Ham agarda endi biz bunga erisha olsak, savob olamiz. 2ni. Erisha olmasak, 1 savob olamiz baribir. Bunda bir narsa bo'lmay, ishlab bo'lmay, ayda shuning bilan rizalashib, shuning bilan kelishik deb yasharga kerak tugul muhtaram qardoshlar. Har bir ilkada da, har bir narsaning da shulay bitinde adil bo'la bilirga kerak. Inshaalloh taala ruschada söylerimiz. A'udhu billahi minashaytanir-rajim. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о справедливости. Справедливость порой мы понимаем как равноправие. Но равноправие не всегда справедливость. Равноправие не всегда справедливость. Например, Хаджа Насреддин как-то увидел, что дети делят орешки. У детей были орешки. Кто-то им дал, и они делят. Это одному, это одному, это одному. Никак не могут разделить. Кому как. Они увидели Хаджа Насреддина и сказали: Хаджа, раздели, говорит, нам орешки по справедливости. Он пришел и разделил. Получилось так, что кому-то 10 орешков, кому-то 1 орешек, кому-то вообще ничего, кому-то целая куча. И дети говорят: Худжа, говорит, это что, справедливо, что ли, говорит, по-твоему? Почему, говорит, ты так разделил? Где тут равноправие? Он сказал: кому я дал целую кучу орешков, это бедный человек. У него нет отца, это ятим. И он этих орешков еще долго никогда не попробует. Пускай, говорит, сейчас наестся. Кому я, говорит, вообще ничего не дал, это сын богатого человека, он каждый день ест их дома. Кому я дал 1 штуку, кому я 10 штук, я рассудил по тому же принципу. По их же достатку в семье, говорит. И тогда дети сказали: да, справедливо. Справедливо. Поэтому, дорогие друзья, иногда справедливость и равноправие могут отличаться. Могут отличаться. Иногда, например, заходят 2 человека. 2 человека. Один сказал ассаляму алейкум, другой сказал ассаляму алейкум. Одного же возраста. Но ты с одним улыбаешься, а с другим не улыбаешься. Где тут равноправие? Ты же должен быть справедливым, равноправным.
А равноправие в том, что кому ты улыбнулся, это мягкий, хороший человек, невысокомерный, почтительный. И ты к нему также относишься. А второй — это настолько высокомерный человек, что всех ставит выше себя. И салям он дает не потому, что саваб хочет, а потому что делает тебе одолжение. И ты с ним также обращаешься. Как говорил имам Шафи'и, высокомерный заслуживает высокомерного общения. Это справедливость. Это не равноправие, это справедливость. Вот поэтому справедливость, дорогие друзья, такая тонкая вещь, порой, что мы ее даже не знаем, не отличаем, и порой справедливость требует от нас большой мудрости. Но более или менее мы понимаем, что такое справедливость. Более или менее. Это когда есть закон общий, и он должен работать по отношению ко всем. Вот это, в принципе, есть справедливость. И поэтому Аллах Тааля установил эти законы, чтобы было справедливо. И законы Аллаха, они наиболее справедливы. Ведь даже если посмотреть на законы Аллаха, когда, например, умирает человек, и сын его получает в 2 раза больше имущества, чем дочь, это разве справедливо? Это не равноправие, но это справедливо. Но это справедливо. Потому что там другая мудрость. Вот если бы не законы Аллаха Тааля, если бы не законы, тогда бы мы бы не поняли это. И Умар, рады Аллаху анху, тоже так рассудил. Он дал фатва. Если человеку отрубаешь палец, случайно, да, ты должен этот палец возместить. 1 палец стоит 10 верблюдов. То есть ты должен возместить ему этот палец. Это не шутки. Да, отрубил палец, и говоришь, у тебя еще 9 осталось там, да? Не беспокойся, так не говорят. Ты должен ему возместить это. 1 палец стоит 10 верблюдов. А Умар, рады Аллаху анху, пока не узнал об этом хадисе, он говорил. А я, говорит, думал, что маленький палец, говорит, поменьше верблюдов. Большой палец толстый, говорит, побольше верблюдов. Он так рассуждал. И вот законы Аллаха Тааля ставят все на свои места. Потому что там есть справедливость. Справедливость Аллаха Субханаху ва Тааля по мудрости, которую мы можем иногда не заметить. Дорогие друзья, справедливость должна быть во всем. В первую очередь справедливость должна быть по отношению к Аллаху и в молитвах. Ведь несправедливо, если Аллах Тааля думает о нас 24 часа в сутки, а мы о нем вообще не думаем. Где тут справедливость? Ведь нет справедливости, согласитесь. Это же неправильно. А ведь Аллах Тааля думает о нас 24 часа в сутки. Он никогда о нас не забывает. Даже он думает о неверующем. Даже о кафире он думает. И когда к Ибрахиму алейхиссаляму постучался неверующий человек и попросил у него еды, Ибрахим алейхиссалям сказал, ты верующий? Мусульманин? Он говорит, нет, иди отсюда. И Аллах Тааля сказал Ибрахиму алейхиссалям, о Ибрахим, говорит, зачем ты, говорит, ты не накормил неверующего? Ведь я кормлю и верующих, и неверующих. Ты что, выше меня, говорит? Ты меня хочешь поправить, то есть выше меня? И тогда он догнал этого неверующего, пригласил его к себе домой и накормил. Аллах Тааля заботится даже о неверующих, которые не верят в Него. И даже отвечает на их молитвы, даже если они в Него не верят. То есть, как он отвечает Аллах Тааля? Если они потерли животик Будде и попросили денег, кто им дал эти деньги? Аллах Тааля им дает эти деньги, не Будда, не шайтан даже. Аллах Тааля им дает. Просто этот неверующий думает, что Будда дает. Но дает их Аллах Тааля. Звезда упала, желание загадал. Монетку кинул, желание загадал. Кто исполняет эти желания? Дед Мороз? Санта-Клаус? Если мы так скажем, это будет куфр, неверие. Это исполняет Аллаха Субханаху ва Тааля. Аллах Тааля 24 часа думает обо всех о нас. И, соответственно, человек хотя бы час уж, мне кажется, минимум, да, должен посвятить время Аллаху Субханаху ва Тааля. И тот человек, который посвятил 24 часа Аллаху, это все аулия уже. Это уже аулия. У нас, к сожалению, реле вставлено, да, в наше сердце. Он включается во время джумга,
После джумга отключается, да? Когда мы идем на работу, отключили. Ночной клуб отключили реле. На день рождения идем, отключили иман, да? Он там не нужен. Пришли на урок, тумблер включился, опять загорелась лампочка имана, и мы, альхамдулилля, богобоязненные все, иншаллах, машаллах, астагафируллах, все, чоки-поки, да? Если у человека нет такого реле, постоянно включенный стоит, все, это уже аулия. Альхамдулилля, Аллах о нем думает, и он об Аллахе думает. Мы должны проявить справедливость к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Мы должны быть благодарны тому человеку, который дал нам этот прямой путь. Поэтому мы говорим ему салават до скончания этих времен на каждом намазе. Это справедливость, которую мы должны платить. И справедливо, когда ты благодаришь своего отца, мать, жену, как у нас сейчас, да? Ребенок рождается, спасибо за сына, там, спасибо за дочь, шарики, там, колье, там, цепочки всякие, да, там, не знаю, сережки там с бриллиантом. Родишь сына, я тебе там это дам, родишь дочку там, половину дам. Туда-сюда заказываешь. Та старается, пыхтит, эх, вы лишь бы мальчик был, да, вот сейчас-то. Что она может сделать, да? Что она может сделать? Рождается девочка, что, ее поменять, что ли, в роддоме? Чтобы побольше колеи взять? Благодарим, но не благодарим посланника Аллаха, саллаллаху алейхи, и Аллаху, субханаху ва тааля, который, в принципе, и дал тебе эту жену и детей. Поэтому в поклонениях, соответственно, должна быть справедливость. Справедливость должна быть по отношению к самим себе. Вера, иман – это самая большая справедливость, которую мы можем оказать себе. Аллах Тааля говорит, не будьте несправедливы к себе. То есть, не губите себя своими руками. Неверующий человек – это несправедливый человек по отношению к себе. Аллах Тааля ему говорит, я, говорит, тебя создал. Ты такой красивый, такой умный. У тебя вечная душа. Зачем, говорит, ты попадаешь в ад? Зачем ты губишь себя? Аллах Тааля вот так к нам обращается. Он не говорит там, я хочу там, чтоб ты это сделал. Это не армия. Аллах Тааля говорит, не губи себя, будь к себе справедлив. Пожалей себя. Но многие люди несправедливы по отношению к себе. Губит себя, свой организм, свою душу, свою семью. Ну, соответственно, попадают в ад. И то, что они получили ад, это как раз по справедливости они это получили. По справедливости Аллаха. И они сами говорят, как же несправедливы мы были. По отношению к себе, по отношению к Аллаху Субханаху ва Тааля. Дорогие друзья, справедливость нужна в семье. Человек должен быть справедливым в семье. Справедливым по отношению к своей жене. Справедливость – это дать то, что человек заслуживает, или то, что ему приписано. Вот это и есть справедливость. Мы сказали, это не равноправие. Равноправие совсем другая вещь. Когда, например, в семье мужчина и женщина, говорят, нужно равноправие, да? Что это значит? Что это одинакового пола, что ли, должны быть? Равноправия никогда не будет, а справедливость будет. Справедливость – отдать долг мужу, правильно к нему относиться. Справедливость – отдать долг жене, правильно к ней относиться. Так, как нас учил посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Даже если, говорит, она уже все, вас не устраивает, вы не должны ее унижать. Вы не должны ее оскорблять. Если совсем в немоготу, разведите. Не мучите ее и себя. Не мучите. И когда они уходят, говорит, Аллах Тааля говорит в Коране, когда они уходят, пусть забирают им причитающие. То есть махар, который вы дали, пусть забирают. Не забирайте, то есть не держите. Не пытайтесь отнять. Есть мужики, которые пытаются лишить бывших жен всего. Там себе маленькие зарплаты делают, чтобы алименты не платить. Своих детей лишают этих денег. Все делают для этого.
Это, дорогие друзья, несправедливость, которую ты оказываешь по отношению к ним. Также справедливость нужно оказать своим детям. Сделали что-то хорошее, молодцы. Сделали что-то плохое, надо их наказать. Вот у нас были случаи в России, да, дети всяких мажориков там, да, что они творили? Что они творили? 15 суток получили, вышли, опять то же самое. А ведь отец, если он справедлив, он как должен сказать? Я тебе дал, но ты не справился. Теперь будешь жить, как все остальные россияне. Ездить на маршрутке, одеваться на рынке, да, и работать будешь. Вот так они должны были по справедливости к своим детям отнестись. Но они отнеслись несправедливо. И чем это заканчивается, когда ты несправедливо относишься? Это закончилось, да, у нас в отеле в Казани. Парень задушил свою мать. В пьяном угаре, в наркотическом опьянении. Вот это та несправедливость, которую они показали своим детям. Вот они это получили. Справедливость, дорогие друзья, по отношению к детям, чтобы ты равнозначно к ним относился. Одного целуешь один раз, другого тоже надо поцеловать. Посадил кого-то на колени, другого надо посадить. Одного покачал, другого надо покачать. Не должно быть так, что ты к ним по-разному или по-другому относишься. Был случай, когда один человек пришел к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи, и сказал: «О, Расуль Аллах, я, говорит, подарил невольника, раба своему одному сыну». Тот хотел похвастаться перед посланником Аллаха, саллаллаху алейхи, что он вот так вот сделал такой подарок своему ребенку. Пророк, саллаллаху алейхи, спокойно говорит: «А ты, у тебя, говорит, есть еще дети?» Говорит: «Да, говорит, еще один сын есть». «Ты, говорит, ему тоже невольника подарил?» «Нет», говорит. «Иди, говорит, забери этого невольника у своего сына. Ты сделал большую несправедливость». Вот когда отец или мама несправедливо относятся к детям, появляется зависть среди родственников. Зависть появляется. Многие родственники, братья и сестры, ненавидят друг друга из-за этого. Многие. Я тоже иногда подшучиваю. У нас 3 брата. У меня сейчас мама только. Я тоже подшучиваю. Мама, говорю, ты младшего больше любишь, больше, чем меня, говорю. Постоянно какие-то им пироги печешь, говорю, встречаешь, улыбаешься, что-то, ну... Это шутку, конечно, шутку. А если бы человек был нерелигиозный, он бы это воспринял серьезно, да? И начал бы обижаться на брата, на маму, там вообще не перестал бы общаться и так далее. Поэтому нужна справедливость между детьми. И справедливость нужна, дорогие друзья, когда у тебя 2 жены. Ну, нам это не грозит, да? Мы настолько справедливы, что живем только с одной женой. Чтобы отдать ей ее долг полностью, как говорится, да? Мы уже настолько сильные мужчины, вторую себя уже просто не хотим, да? Надо так сказать. И вот, когда у человека 2 или 3 жены, он должен справедливо относиться между ними. Потому что человек вторую жену берет, потому что, ну, по причине, что первая чем-то не устраивает. Соответственно, когда вторую берешь, больше времени начинаешь с ней проводить. Правильно? Пожимают плечами, да, не были, да, в этой школе, не знаем, да, не были в этой. Так оно и происходит. Вот если человек это делает, меньше уделяет времени первой жене там и так далее, тогда да, это уже несправедлив. Но с другой стороны, если женщина сама дает согласие там, например, да, жена у тебя старая, например, хочет уже одна побыть, больше молиться, говорит, иди лучше к молодой там, ты не приставай ко мне. Да, тогда уж, альхамдулилля, и быстро побежал. И тот человек, который не был справедлив между женами, Пророк, саллаллаху алейхи, говорит, он воскреснет в судный день, и у него одна сторона будет парализована. То есть одна сторона только будет здоровой, потому что другую сторону он обделял. Он обделял. Это, кажется, касается не только жен, это касается и матери. Когда женится человек, маме уже меньше внимания уделяешь, правильно? Или наоборот. Бывают такие маменькины сынки, жене внимания не уделяют.
То есть справедливость нужна во всем. И поэтому Аллах Субханаху ва Тааля говорит: Бисмиллахир Рахманир Рахим. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين أو الأقربين. О те, которые уверовали, будьте крепки в справедливости. То есть держитесь крепко. Будьте шахидами, свидетелями перед Аллахом. Даже если вам придется свидетельствовать против себя, или против родителей, или против родственников. Вот наш российский закон, уголовный кодекс, более гуманнее, чем вот этот аят. Там сказано, да, что мы можем не свидетельствовать против себя, против жены, мужа и родственников. Аллах Та'аля говорит: нет, будете свидетельствовать. Против себя будете свидетельствовать. Если вы виновны, вы должны об этом сказать. Вы должны себя в тюрьму посадить, если вы виновны. Если родителей тут должны сдать, да? Получается, Павлик Морозов. А если родственников, то против родственников будете свидетельствовать. Потому что справедливость превыше всего, говорит. И не надо обделять кого-то, потому что это твой далекий там человек или не родственник. И также, дорогие друзья, пророк саллаллаху алейхи говорит, что знания распространяются только справедливостью. Пророк саллаллаху алейхи говорит: «Яхмилу хадал гильму мин кулли халкин удулюху». Знания несут, говорит, в каждом поколении только справедливые ученые. Справедливый ученый, он дает знания, не утаивая. Он не различает между своими учениками, любимчиков не отбирает. Но и, соответственно, он не обделяет одаренных только потому, что у них нет денег. Знания дают и получают только по справедливости. Если нет справедливости, тогда нет. Иногда бывает так, что вот люди одаренные здесь, например, да, а в каком-то месте мажорики опять-таки, да, ты здесь уже говоришь им: так, это у меня времени нету, надо туда мне, туда, там стол, удобно, еда, бабло, тебя садака отстегнули, да, на хорошей машине покатали, а сюда я должен на автобусе приехать. Нет. Так знания не распространяются. И таких знаний бараката уже не будет. Вот поэтому, дорогие друзья, даже в знаниях нужна справедливость. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفور لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجميع الكريم وسميع الدعاء.